берсен татарча ясыйм. Түрк кардәшләребез караса да, татарлар караса да, кызганычка каршы мин менә татарча ясаганда кызыксынмыйлар, игътибар итмиләр. Элек урысча ясасам, Үзбекстаннан, Казакстаннан язалар. Ага, татарча әйт, аңлыйбыз дип ясыйм. Карамыйлар. Урыс телендә ясасам, ичмасам урыс тыңлый. Татар телендә ясасам, үзбәк, татар, казак исләре китми. Татар инде аңлыйм, менә социаль челтәре бар. Рәсәй күләмендә тыелган Facebook мәсәлән, анда санда бер нәрсә куйсаң, халыкара туган телгә багышланган мәсәлән, тагы кайсы нәрсәгәме кайсы вакытта куясың шунда. Кемдер әйтер тыелган булгач, нигә күрә син анда ни дисең? Юк, менә монда шәһәр газеты бар, ул дәүләт тарафыннан чыгарыла. Анда да шул бар. Алар үзенең материалларын куялар. Аларга инде кем рөхсәт биргән, кемдер әйтә тыелган ди. Никалар тыелган социаль челтәрендә куялар. Шуны әйтәс килә. Мәсәлән, мин анда куям, Азербайҗанда бераз татарлар, азербайҗаннар, төркләрме, казаклармы лайклар куя. Мине белмәгән куйса да кайсы татар мәсәлән. Сирәк инде анда санда. Алар да куя инде лайк шуны да. Мине белгән татарлар, элек мин ага мәсәлән ул монда яшьләрнең хәрәкәтендә җитәкче булып бирде. Мин ага акча дигәч китап чыгара, имеш шундый китап чыгара, шундый нәрсә дип, мин инде гел акча теләнеп ул мөрәҗәгать итәдер, игълан итәдер, мин тырышадыр, барып, Азербайҗан теге эшмәкәрләргә ярдәм итегез дип акча бирәләр иде. Үземнең акчамны кушып, бер вакытта җибәрдем анарга, акча күчердем. Ул инде Төркия шунысы качты да, инде күреп тора инде. Минем куйган видеоларны, минем сөйләгән, шул теге тел хакында сүзләремне, туган тел хакында ул инде анарга якын тема булырга тиеш, әмма ул шуңа карамастан ваимсыз, битараф дип әйтәләр, ваимсыз, урысча равнодушный, исе китми. Менә үзе шундый, үзен шул теге урыс әйтеп позиционирует, үзен шуны күрсәткән була, менә татар милләтчесе, татар мөнәфәгатьләрен кайгырткан була, татар теленә өчен көрәшкән була, әмма син инде халыкара туган телне вакытына багышлап теге куясың, мәсәлән, үзеңнең туган телең хакында аны инде дистәләр лайклар җыйган, шундый дистәләр лайк җыйган төрле милләт кешеләре